Бу сезонның йомгаклау премьерасы күптән түгел Галискар Камал театрында узды. Рөстәм Галиуллинның әсәре буенча «Көзге кайтаваз» дип исемләнгән спектакльнең премьерасы тәкъдим ителде. «Көзге кайтаваз» пьесасы Татарстан Мәдәният министрлыгының махсус премиясына лаек булган иде. Спектакльне беренчеләрдән булып Искәндәр Гыймалдинов та карап кайтты. Камал театры язучы Рөстәм Галиуллинның «Көзге кайтаваз» дебют пьесасы буенча спектакль чыгарды. Жанры комедия. Төп герой атаклы профессор яраткан ир һәм әти. Тамашачы хузурына гаиләнең үрнәк моделен тәкъдим итәләр кебек. Әмма бер вакыт ишекне үткәннәр шокый. Идеаль образ мизгел эчендә җимерелә. Татар теленең шундый камил, матур яңгыравына, дәреслекләрнең булуына да аларның зур өлеше кергән. Шуңа күрә бу персонаж миңа шунсы белән кызык та, аның теге акларлык, якларлык ягы да бар, шул ук вакытта аның прокуроры булып менә сез шундый дип әйтерлек ягы да бар. Спектакльне театрның баш режиссеры Фәрит Бикшәнтәев куйды. Беренче тапкыр пьеса геройлары театр сәхнәсендә җанландылар. Постановка яңа татар пьесасы конкурсында махсус бүләккә лаек булды. Бу спектакль минем беренче спектаклем, дебют спектакль дип әйтергә мөмкин. Ул яңа татар конкурсында, яңа татар пьесасы конкурсында әлеге пьеса белән катнашкан һәм ул махсус премияга лаек булды. Һәм шушы бу бер шатлык булса инде, аның куелуы икеләтә шатлык. Геройларга бер-берсе белән якынрак аралашырга туры килде. Тамашачыларга мәхәббәт, гаилә, тугрылык һәм тормышның чын кыйммәтләре хакында персонажлар белән бергә уйланды. Яшь аралаш көлде. Әлеге тарихның нәрсә белән тәмамлануын белергә теләүчеләр Камал театрына билет алырга тиештер. Спектакльне тагын 31 майда һәм 17 июньдә карарга мөмкин булачак. Искәндәр Гыймалдинов, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары.